концертының әле бездә булганы юк иде. Егетләр, кызлар, сезгә бик зур рәхмәт! Бик зур рәхмәт. Барыннан да бигрәк Әлфия үзәк өздереп җырлады. Рәхмәт, Әлфия. Әйтәсең генә бармы? Әйтәсең генә бармы? Сиңа һичшиксез Казанга китәргә кирәк. Әйе. Җырчы булырга кирәк, Әлфия. Сагы юкмы? Монда калса җырчы түгелмени ул? Андый талантлы кызларыбыз үзебездән тарып килә. Әнә бит нинди яхшы концерт биргәч, кәефләр ничек күтәрелде. Ансы да бар инде. Мин әйтәм, Казан, Казан бит инде ул. Менә мондый тавышны күп кеше ишетергә тиеш. Кем әйтмешли, кем әйтмешли, үзебез турында гына уйламыйк. Илебез турында уйлыйк. Дөрес, ил өчен замечательный, бик дөрес сүзләр. Исәнмесез, иптәш Абзалова. Мин район комсомол оешмасының секретаре булам, Камалиев булам. Исәнмесез. Исәнмесез. Мин бүгенге концертка менә сезнең өчен дип махсус килдем. Ничего, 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 ничего. Җәмәгать миңа ошады. Ошады. Ләкин, ләкин болай дәвам итә алмыйм. Болай булмый, җәмәгать. Сезнең, иптәш Абзалова, урыныгыз Казанда җыр һәм бию ансамблендә булырга тиеш. Ансамбльгә. Ансамбльдә, ансамбльнең җитәкчесе Зөләйха апам Әхмәтова, ул минем күптәнге танышым. Лично шалтыраттым, килсен, тыңларбыз, карарбыз, алырбыз, диде. Сезнең урыныгыз, иптәш Абзалова, зур сәхнәдә булырга тиеш. Мин бит балачактан ук колхозчы булырга теләгән идем. Колхозчы булырга теләдем. Актаныштан китәрмен дип гомеремдә дә уйламаган идем. Нинди колхозчы, тормыш шулай итә ул. Әйдә, үскәнем, җыен. Җыен дип. Нәрсә җыен икән? Минем бит җыярлык әйберләрем дә юк. Начар. Начар, Казанга андый-мондый гына барырга ярамый. Иң беренче чиратта менә комсомол булып барырсың. Ә калганын, җәмәгать, ил белән ярдәм итик. Ил белән. Юл азагы, гүр азагы дип берничә әйтмәгәннәр. Олылар, минем сиңа бүләгем бар. Итәкләр. Иске булса да, чабата түгел инде, диванакай. Аякка җылыдан корышмасам. Әйдә, кил, кил. Кил. Әлфия! Әлфия! Минем Зираткай, Алла бирсә, әйбәт кенә эшкә урнашсам, үз тамагымны үзем туйдыра башласам, сиңа да ярдәм итәрмен, яме? Әйбәт кенә фатир табып, сине үз яныма алып китәрмен. Балакаем, үзеңне кара. Без монда ничек тә яшәрбез. Әлфия! Хәерле. Хәерлесе. Хәерле юл, Әлфия! Әлфия! Эй, Актаныш, җырлы моңлы Актаныш, хуш, сау бул. Хуш, минем нарасый ятим бала чагым. Хуш, сау булыгыз дус-ишләрем. Хуш, Агыйдел. Актанышны назлап тын гына ага бир. Гүзәл Агыйдел. Свет, свет, перемена, переход, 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 конечно. Она внуковская. Лестницу, лестницу, лестницу. Нет, конечно. Она знает. Казанда Тукай, Сәйдәш моңнары дөньяга килгән мәшһүр Казан. Мин ятимне үз кочагыңа ал. Ниләр көтә мине Казанда? Бу зур калада югалып калмаммы? Күңелдә билгесезлек. Сцена. Все, открываем сцену. Где артисты? Игътибар! Игътибар, яңа баштан башлыйбыз. Яңа баштан. Игътибар, бастык. Исәнмесез? Исәнмесез? Исән. Мин Әлфия булам. Афзалова. Әлфия Афзалова. Әлфия Афзалова. Әлфия, хуш, хуш киләсең, Әлфия. Без сине көттек. Уз әйдә, уз. Уз, хуш киләсең. Уз. Уз. Рәхим ит. Уз, уз, уз. Кил монда. Башта җырлап күрсәтсен. Мин сәнгать җитәкчесе Зөләйха Әхмәтова булам ансамбльнең. Бу безнең композитор Александр Ключерев. Исәнмесез. Исәнмесез. Берәр нәрсә җырлап күрсәтәсеңме? Нинди, нинди җырлар җырлыйсың? Гөлҗамалны. Кәкүкне. Әлфия, тыңлап карыйк. Әйе, тыңлап карыйк. Күк кышлы урманда Нәрсә дип әйтим инде? Әлфия, син талант. Сулышны да дөрес аласың, тембрың да матур, тавышың да көчле. Син бит инде менә Казанга әзер җырчы булып килгәнсең. Төкле аягың белән котлыйм. Афәрин! Сине зур сәхнә көтә, Әлфия. Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә. Хәерле сәгатьтә. Свет меняем, экран убираем. Әлфия Афзалова үзе турында. Мин 1933 елда Башкортстанның Краснокама районы Яңа Кабан авылында туган. 5 яшемдә әнисез калдым. 12 яшемдә төенчек асып, бер үзем балалар йортына чыгып киттем. Туган ягым дип гомер буе Актаныш районын санадым. Сугыш елларында ачтан үлмәс өчен, капчык күтәреп хәер сорашып йөрдем. Дүртенче сыйныфымны тәмамлагач, Актаныш районының агитбригадасы составында авылларга концертлар куярга йөри башладым. 18 яшемдә Казанга килеп, татар җыр һәм бию ансамбленә урнаштым. Көненә 4 концерт биреп, 120 җыр җырлый идем. Дөньяның 13 телендә җырладым. Татар эстрадасында үз инструменталь ансамблен булдырган беренче җырчы булдым. Җырлау сәләтем көтүче булып эшләгән әтиемнән килә. Әтием турында минем бер генә җылы хатирәм дә юк. 1996 елда тамагымда яман шеш дигән диагноз куйдылар. Күп дигәндә бер ел гомерең калган диделәр. Мин яман шешне җиңеп, кабат сәхнәгә кайттым. Профессиональ эстрадада 55 ел җырладым. Һәвәскәрлекне исәпкә алганда 63 ел сәхнәдә булдым.